الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن والاه. الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hörmətli millətdaşlar, ғазиздин qardaşlarыбыз, inişindən də şu cümğa saatlərimiz mübarək olsun. Dualarımızın Allah Teala qəbul qılıb, şu indi cümğa saatlərimiz mübarək olsun deyib barçanızla səlləmləyimiz. Assalamu alaykum və rahmetullahi və barakatuh. Allah'ın selamı, rəhməti həm ni'məti olsun. İnişindən də mənə Ramazan şərif aylarımızı kütdük. Amma lakin indi vaqt bik tez uzub ketdi. Həm indi Ramazan şərif ayları bilan sağbulaşdıq. Nəğayətlərimiz uzdu, Allah'a şükür. İndi eytəsi kilə Ramazan şərif ayı o bik көркем һәм инде фазиләтле, әһәмиятле айлардан берсе. Раббыбыз Аллаһ инде безгә бүләк итеп Рамазан шәриф айы бетүгә Шәввал айын безгә бүләк итә. Һәм инде Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә Рамазан шәриф айын Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып тулысынча бер ай ураза тотасыз икән, һәм шуннан соң Шәввал айында 6 көн яна уразада буласыз икән, әҗир савапны 1 ел тоткан ураза булып чыга дип Расулыбыз хәбәр итә. Шуңа күрә, әгәр дә безнең мөмкинчелек бар икән, шушы Шәввал айында 6 көн ураза тотырга Аллаһ Тәгалә бөтенебезгә насыйп итсен. Чөнки инде менә бу бүләгүн ул инде бөтен айларда юк. Һәм шулай ук аны яки инде рәттән тотып була, яки инде бүлеп тотып була. Менә Шәввал айында 6 көн, яки инде икешәр шулай бит инде көн ураза тотып була. Яңа әйтергә кирәк, шушындый сораулар, шундый фикерләр йөри. Мәсәлән, әгәр дә адәм баласы намаз укымый икән, һәм инде Рамазан шәриф айында ул ураза тотмады икән, Шәввал айында анарга ураза тотарга ярыймы? Әлбәттә ярый. Әгәр дә Шәввал айында башлый икән шушы изге юлын, Аллаһка шөкер, иң беренче әгәр дә Шәввал айында башласа, аннары уразада да Рамазан шәриф айында тотыр иншалла, намазга да басыр. Иң мөһиме, әлбәттә инде кешегә дәртләнеп, аны инде менә бу дөрес һәм әһәмиятле юлга күндерергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде чыннан да Раббыбыз Аллаһ безгә инде бу Рамазан шәриф айларыбызны бүләк итеп бирә. Рамазан шәриф айында без инде таравихлар укыйбыз бергәләшеп, ифтар вакытларында, сәхәр вакытларында бергә, бердәмлектә. Аны инде чыннан да сизелә шушы мөхит. Һәм ураза биткәннән соң инде Шәввал айы башланды, гади көннәр. Һәм безнең төп булган асыл менә Рамазан шәриф айында алган дәртне бер-беребезгә әлбәттә инде аны күрсәтеп, бердән булып, менә намазларда да, изге гамәлләрдә дә катнашырга һәм бердән булырга, ничек менә без Рамазан шәриф айында изгелек ясыйбыз бөтенебез. Шулай ук Рамазан биткәннән соң да шушы изгелек дәвам итсен. Һәм киләсе Рамазан шәриф айларыбызны да саулык сәламәтлектә Аллаһ Тәгалә күрергә бөтенебезгә насыйп ва миясәр кылсын. Әйтәсе килә, инде менә шушы Рамазан инде ахырына якынлашкач, шушындый бик авыр хәбәр килде, бөтенебез аны беләбез. Балалар вафат булдылар, укытучылар вафат булдылар, аларны инде күмгәннәр. Әмма без инде җәмәгать шушы җомга вакытларыбызда, гаетләрдә дә, таравих вакытларында да, ифтар вакытларында да искә алдык. Аллаһ Раббыбыз инде белгән менә дуаларны укып, алар өчен дуа кылырга Аллаһтан насыйп итсен. Инде илләребезгә Аллаһ тынычлык, күңелләребезгә иман байлыклары салып, һәм инде исән кешеләргә Аллаһ сабырлык биреп, түземлек биреп, менә шуннан да гаиләләр, әти-әниләр калдылар. Әлбәттә балаларны инде күмеп
иткәннәр бик авыр хәл. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларга сабырлык бирсен, түземлек бирсен һәм инде шушы сабыйларны инде күнгән вакытта һәм инде без бүгенге көндә дуа кылып яшик. Аллаһ Раббыбыз урыннарын җәннәттә кылсын һәм инде барчабызга да шушы дөньяда яшәгәндә бәла-казадан, афәтләрдән, ачлыклардан, зәхмәтләрдән, нашар кешеләрдән, нашар гамәлләрдән ерак итеп, бала хәсрәтләре, бала афәтләре күрсәтмичә, чыннан да нинди генә яшьтә булмаса да кеше әгәр дә вафат икән бик авыр, Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун." Чыннан да без ничек Аллаһ Тәгаләдән килдек, шулай ук Аллаһ Тәгаләгә кире кайтачакбыз. Шуңа күрә без инде мөэмин мөселманнар буларак дуа кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вассами'у дуа.